15-16 июнь көннәрендә Габдулла Кариев театры Идел буе Булгарында ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган Юсуф спектакле премьерасын тәкъдим итә. Режиссер Россиянең атказанган артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ринат Әйюпов. Болгар чоры шагыйре Кылгалинең 13-нче йөздә иҗат ителгән поэмасы нигезендә Юсуф, аның әтисе, абыйлары турында бөтен дөньяга билгеле легенда ята. Кариев театры татар халкының яраткан китабына музыкаль пластик куелыш ярдәмендә яңаша ача. Юсуф спектакле драматургия, электрон музыка һәм заманча хореография бәйләнеше. Спектакльнең асылы яшь тамашачыларга һәр кешенең күңелендә яктылыкка һәм изгелеккә урын барын искәртү. Бу хакта тормыш агышында онытып җибәрү хас. Ләкин иман һәм борынгы ядкәрләр безгә юл күрсәтә. Көчле рухлы һәм ышандыру сәләтенә ия булган Юсуф бүгенге катлаулы дөньяда яхшылык үрнәге булып тора. Ничә гасыр узуына карамастан, кешелек өчен бу сыйфатларның кадере үзгәрешсез кала. Юсуф спектакленә дәүләт зур матди ярдәм итте. Яшьләр өчен без күбрәк пластик хореография аркылы бик катламлы әсәрне яшьләргә тапшырырга тырыштык. Чөнки виртуаль күренешләр дип әйтәбез, ул тән хәрәкәте, күңел хәрәкәте. Бу яшьләр өчен бу әсәрне кабул итәргә бер шушындый яхшы баскыч иде. Әлеге спектакльдә мөнәҗәтләр, бәйтләр, нәшидләр яңгыраячак. Ягъни менә шушындый без баланс алдык. Яшьләр өчен менә шушындый электрон музыка һәм алар белән бәйләнеп бара борынгы нәшидләр.